Хайырлы көн, хөрмәтле коллегалар. Соңгы вакытта интернетыбызда безнең бит инде артык яхшы эшләмий. Аннан соң мин үзем мегафонда утырам, но мегафонда кай вакытта кайбер көннәрдә инде начаррак эшли. Аннан соң Zoom'да бигрәк кеше күп кулланганга күрәме, кай вакытта бик начар эшли анысы да. Менә мин шуның өчен кай вакытларда яңа конференц комната кулланам. Ул инде безнең республикада кайбер районнарда да мәктәпләр тулысынча шушы JIT дигән сайтка кереп шушын сайт белән кулланалар икән. Менә мин дә 10-11 класслар белән куллана башладым. Карагыз әле. Менә шушы JIT сайтына кергәчтән соң мин сезгә аны бу видеоның астында описаниегә куям ул ссылканы. Иң беренче кергәч сезнең монда русча булмый, английча була. Шуның өчен иң беренче эш итеп менә монда шестеренкага басасыз да и менюда 4 кнопка була. Менә шушының соңгысына анда английча язган була, инде русча күчмәгән була. Менә шушы 4-нчесенә басып язык русскийны выбирайтесез моннан списоктан. Менә минем тора инде. Аннан соң әгәр шул вакытта ук икенчесенә басып профильгә басып үзегезнең исемегезне куйсагыз була. Дальше әгәр устройстволарыгызны карасагыз инде монда инде камерагыз кайсыны использовать итәсез. Аннан соң кулланасыз микрофонны и динамикларын кайсыларын кулланасыз. Менә шушаны указать итәсез. Мин кадрларны шәптергән инде. Сез указать итеп ОК-га басканнан соң сезнең шушындай русчага әйләнә. Хәзер карагыз әле, менә монда ссылканың ахырын язып бетерер өчен матур итеп анда теге шигырь телләре белән язып утырмагыз. Уйырга тырышыгыз, теләсә нинди хәрефләр, саннар, ни өчен дисәгез, менә ят кешеләр җыеп кермәсен өчен анда математика 7 класстагы нәрсә дип шушындыйларны җыеп утырмагыз. Үзегезгә генә белгән менә шуша куегыз да аны бер блокнотка или вордовский документка җыеп Жанана, мәсәлән, математика 8 класс, русский язык 11 класс дип үзегезгә генә язып аласыз. Но авыррак җыярга тырышыгыз ссылканы. Менә мондагы кнопкасына басып копировать итеп алабыз да. Хәзер без моны инде мисал өчен мин үземнең сообществоларга керәм. Безнең һәрбер класста инде закрытая группа ясап куйдык. Мисал өчен керәм ди 11 класска да. Мин аларга бу ссылканы җибәрәм. Менә монда басып. Всё, монысы булды. Хәзер монда кергәннән соң менә монда аста аудио, аны тымалый аласыз. Мин тәрәзәгә каршы утырам, шуның өчен базда утырган кебек утырам инде мин. Хәзер карагыз әле. Менә монда микрофон и камера. Әгәр инде интернетыгыз әкрен икән, камераны сүндереп куйсагыз да ярый. Кирәк булганда инде включать итәсез. Дальше кайбер кнопкаларны әйтәм, аннары эшли башлаганда үзегез аңлыйсыз аны. Менә монда 3 нокта бар. Шушы 3 ноктага басып, сезнең тегендә профильгә исем куйган булсагыз, монда ук килеп чыга. Аннан соң башкаларны әллә нәрсәгә тотынмагыз. Менә монда бу программаның JIT-ның шул ни бар, YouTube-тан күрсәтеп була видео. Аннан соң сез монда микрофонны сүндерә аласыз, һәм настройкаларын карый аласыз, танышырсыз. Монысына басып, менә И хәрефенә басып, сез шушының ссылкасын копировать итеп ала аласыз. И пароль куя аласыз. Мисал өчен кеше кермәсен өчен установить парольгә басасыз да, пароль куеп балаларга инде менә шушы копировать итеп аласыз ссылканы и җибәрәсез. Дальше менә монда бу шушы тамгаларга басып, плиткага басып бит инде сез анда карый аласыз. Мин аларны хәзер эшләтеп тормыйм сезгә. Үзегез танышырсыз. Бер-берегезне конакка чакыра аласыз, буны эшләтеп карарга. Тагын кайсыны ниләр генә кнопкалар гына кирәк безгә. Менә монысы
Монсы экранны күрсәтә аласыз. Показать экран бик әйбәт. Үзегезнең экраныгызда, мәсәлән, или презентация ачып куйсагыз, или берәр төрле видео ачсагыз, скачать итеп, яки вордовский документ үзегезгә балаларга ссылка домашний работаларыгызны шунда язган булсагыз, күрсәтергә булса, или электронный учебник ачып куйсагыз, менә шушында басасыз да экраныгызны күрсәтәсез. Дальше бу балалар баса, сез балалар кергәч, менә монда чат булгач, чатка баскач, балаларның кул күтәргәннәр күренә. Кайсысының җавап бирәсе килә икән, алар кул күтәрә. Но менә бу чатның тагын бер үзенчәлеге бар. Бу чатны жапканнан соң ачкач бит инде башкаларда история чаты күренә. Монда с нуля яңадан тотына. Историясе сакланмый. Менә шушындый үзенчәлекле. Менә кыскача гына әйткәндә, андымы зомыгыз туктап калган вакытта балаларга алдан ук әйтеп куйыгыз. Андымы мине ишетмәсәгез, яки зом эшләми башласа, яңадан анда кайсыларыгыз мөмкинлеге бар сезнең WhatsApp группага, или тагын безнеке кебек, мәсәлән, ВКонтакте закрытая группа. Менә шушы да тиз генә сез ссылканы бирергә тырышыгыз. Мин сезгә менә мондай су буе ссылкаларны киләсе видеода аңлатырмын әле, менә ничек иттереп кыскача гына ссылка ясап җибәрергә. Ни өчен дисәгез, балалар бит инде су буена җыеп утырган вакытта ярты дәрес үтә, әленың берәр ноктасы, берәр хәрефе туры килмәсә, керә дә алмый. Менә шушының өчен ничек редирект ясарга өчен мин сезгә киләсе дәресләргә видео төшермен. Сорауларыгыз булса языгыз. Менә минем бүген аңлатырга теләгәнем шушы Jitsi программасын турында иде. İtibarınız için rahmet. Sağ olunuz.